Siz qaysi яклардан буласыз? Biz Kukmara rayonundan, biz Kurşa avullardan. Aha, Yine isimler... şuşunda kelip tanıştık. Şolay mı? İsimleriniz ничек була? Sonya bulam. Sizin isminiz ничек була? Меники Рахиле. Aha, Рахил апа, Sonya апа, менә әйдәгез әле бер уен уйнап алабыз. Хәзер мин сезгә бер русча сүз әйтәм, сез шуның татарчасын әйтергә тырышасыз, ярыймы? Sonya апа, сезгә сүз больница татарча ничек була? Hastahane. Aha, yaxşı şifaxana. Siz qaysı яктан буласыз? Мин Биктау районунан булам, Йортыш авылынан. Aha, yaxşı. Ничек уйлыйсыз? Ничек була татарча впечатление? Йонтия сауда кичериш булай. Әйе, Нәрсә күп әйе. нәрсә үз эшен ала. Тәэсир итте, әйе. Sizin isimleriniz ничек була? Benim Fevziye. Fawziya апа, sizin isminiz ничек була? Asiye. Asiya апа, Fawziya апа, siz qayсы яклардан килдегез? Min Buğa'dan. Буадан килдегез. Aha, benim de Дәвани Буадан, Карлы авылыннан. Rüyadım. Шулай мени? Siz qayсы авылдан? Ben Kırlangı'dan. Fawziya апа, sizga сүз ничек уйлыйсыз? Двуличие татарча ничек була? İki yüzlü. Aha, рәхмәт.